Парктагы утыргычка куелган әдәби чемоданга тезелгән китаплар безнең игътибарыбызны беренче булып җәлеп итте. Үзәк китапханә оештырган бук кроссинг иде бу. Шунда ук җирле авторларның әсәрләре яңгырап торды. Ә тыңлаучылар ролендә бүген Сукырлар җәмгыяте әгъзалары. Әдәби кичәләрдә катнашканыбыз бар, ә менә парктагы лекторийда әле беренче тапкыр ди алар. Нам очень понравилось. Им хочется сказать большое. Безгә бик ошады, зур рәхмәт әйтәсе килә. Чөнки бүген табигатьтә күрү сәләтеннән мәхрүм булганнар бергә җыелып, аралаша, кеше арасында була алды. Бик матур парк. Агачлары үсеп китсә тагы да ямьле булыр дип уйлыйбыз. Туган Нурлатыбызның тагы да үсүен телибез. Көннән-көн матурая ул. Скоро, наверное, деревья будут еще красивее будет. Моннан тыш өлкәннәр бик теләп Кама Аръягы һәм Нурлат шәһәре тарихи региональ музей экспозициясендә карады. Парклар һәм скверлар көненең Нурлат районының 85 еллыгын билгеләп үтү датасына туры килүен алар шулай билгеләп үтте. Әмма иң күп кеше әлбәттә сәхнә янына җыелган иде. Балалар башкарган концерт номерлары барысының да күңеленә хуш килде. Кайберәүләр мондый бәйрәм буласын ишетеп, ерактан ук килгән булып чыкты. Biz gelmanda kilebіз, her bir beyремне kaldırganımız yok. Gel kelip karap turabız, rahmat olsun barsına da. Bizim şallada yok baraklar. Biz bunda kilebіз. Jay boyu kilebіз şulay. Көннәр матур торганда төрле чараларны, бәйрәмнәрне нигә дип әле сафлада үткәрмәскә ди. Шөкер, бу елдан башлап Нурлатта мондый мөмкинлекләр артты. Моны бәйрәм чараларында катнашучылар да билгеләп үтте. Бик әйбәт булды, Аллаһка шөкер, чыгабыз, ял итәбез, безгә бу әллә кайчан кирәк иде. Ә менә монда тагын шундый матур иттереп мероприятиеләр уздырырга да насыйп итсен иде Аллаһ Тәгалә Раббым. Ә бу вакытта шәһәребезнең үзәк мәйданында мәш килеп зур тантанага әзерлек бара иде. Төгәлрәк итеп әйтсәк, кичке концерт әле башланмаса да, монда спорт чаралары старт алды. Сәүдә нокталары гирләде. Нурлат инфраструктурасын чагылдыручы күргәзмәләр Нурлатлыларны ял итәргә чакырып торды. Яшь рәссамнар исә Нурлатның юбилеена бүләк әзерләргә кереште. Я рисую пейзаж и посвящаю свой рисунок ко дню города. Сегодня праздник. Мы будем везде участвовать, радоваться. Поздравляем Нурлат с юбилеем. Үзәк китапханә вәкилләрен безнең төшер төркеме монда да очратты. Тик бу юлы игътибарыбызны китаплар түгел, ә өстәлгә тезелгән тәмле ризыклар җәлеп итте. Китапханәчеләр, язучы һәм шагыйрьләрнең яраткан тәм-томнарын пешереп, күргәзмәгә куйган булып чыкты. Шунда ук теләгән һәркем кайнар чәй белән сыйлана алды. Ә мәктәп укучылары тиздән төп бәйрәм чаралары башланасын белгертеп, флешмоб үткәрде.